Менә тагын килде безгә язның гүзәл бәйрәме. Әйтегезче, нинди бәйрәм? Бу әниләр бәйрәме. Минем әни матур, күзләре акты көләш, шундый күңелле, уйга кайтып кереш. Мин елышам әнигә, әни миңа елыша, битләре аның канар, акуллары йомшак. Дөньяда инҗеләй бит, без нәби беләбез, шуңа күрә әнем белән куенына керәбез. Дәвәнинең кышында китәбез сырып кенә, яшәрбез әле үскәч тә, кадерен белеп кенә. Кемнең әнисе әйбәт? Минем әни әлбәттә, өйрәтә әни безне дә әйбәт, матур гадәткә. Иң чибәр әни минеке, чәчләренә карашы, кояш кебек нурлар сибә, ягымлы күз карашы.